Hey, сәлам дуслар. Алдағы чыгарылышта безнең татар эстрадасы артистлары коронавирус сәбәпле үзләренең концертларын башка вакытка күчерергә мәҗбүр булуларын әйтеп үткән идем. Әлеге чыгарылышта исә мин артистларыбыз концертларын туктатып торган арада ниләр белән шөгыльләнүен сезгә күрсәтеп үтермен. Сезнең белән һәр вакыттагыча мин Илназ Кызык-Мызык. Әле язылмаган булсагыз, язылыгыз минем YouTube каналына. Әйдәгез, тизрәк башлыйбыз. Кемнәр әле белми калды, Татарстан йолдызлары үзләренең онлайн концертлар сериясын ачып җибәрделәр. Әлеге хәбәрне хәтта республикабыз президенты Рөстәм Миннеханов та үзенең социаль челтәрләрендәге битләренә урнаштырды. Беренче концертны җырчы, Татарстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисты, Башкортстан Республикасының халык артисты, автоспорт буенча халыкара класслы спорт мастеры Фатхетдинов Салават Зәки улы куйды. Туры эфир ВКонтакте, Одноклассники һәм YouTube'тагы Татарстан Республикасының рәсми сәхифәләре аша алып барылды. Салават Фатхетдиновтан соң үзенең онлайн концертын күрсәтергә Ришат Тухватуллин килде. Ул исә 3 сәгатькә якын барган концерт вакытында караулар буенча Салават абыйны да узып китте. Шуңа күрә дуслар, рәхим итегез Татарстан Республикасының рәсми сәхифәләренә онлайн концерт карарга. Концертлар туктатылуга җырчыларыбызның интернеттагы активлыгы бик артып китте бит әле. Концертларга йөри алмыйча тик артистларыбызны көнне-төне интернет аша карап утыручы тамашачыларга бик шәп булды инде бу. Шулай ук артистларыбыз аларны айлар буе гастрольдән көтеп ятучы гаиләләре белән дә вакытны күбрәк үткәрә алачак. Тик икенче ягы бар, бөтенесе бер тавыштан безнең кредитны кем түләр дигән сорау бирә башладылар. Фирдус абый һәр вакыттагыча югалып калмады. Ул стройкада шабашит итә хәзер һәм үзенең Instagramда көн саен диярлек стройкада барган кызыклы хәлләрне үзенең язылышларына күрсәтеп бара. Сәлам дуслар. Менә абзый белән фундамент казыйбыз. Егетләр. Allah ярдәм бирсен. Абый. Егетләр. Егетләр, паникага биришмибез. Кем белә, эшләр булайрак торса, карантин запкарак сызылса, Фирдус абый әле үзенең төзелеш компаниясында ачып җибәрергә мөмкин. Илкам, син исәнме? Каясың син? Ә менә Азат Фазлыевтан яхшы фермер чыгыр иде. Онын тарта, малларга ашарга сала, кыскасы, барсын да үзегез карагыз. Я şunu temizle pişirdim ya. Buna bir tek aşağı bir tek hemen birlikte. Alo. Aleykümselam. Firma direktörü tanımay. Firma direktörü bir şeyler. Oğul için biliriz biz. Bir de başlamaz biz oğul bağları. Кирәк икән маллар карый, кирәк икән җыр җырлый. Тәгәрмән дә тарттыра ул, Азат һич тә тик тормый. Булдырасың, молодец Азат, дип язып куйганнар аңа комментарийга. Рифат Зарипов исә нәрсә эшләргә белми. Менә мин Сургутта вакытта, может, монда берәр нефтяной офиска кирип сөйләшергә генә кирәктер. Может, мине хотя бы памбур итеп алмаслармы? Минем бит кредитлар бар. Киңәшләрегезне языгыз әле. Кайтып торыйммы мин Казанга или Себердә генә калыйммы? Дуслар, ничек уйлыйсыз? Ә сез Рифатка нинди киңәш бирер идегез? Үзегезнең фикерләрегезне, киңәшләрегезне комментарийга языгыз. Рәхмәт! Айсылу Габдинова исә Майдан телеканалына савыт саба юарга эшкә урнаштым ди. Ышанмасагыз, үзегез карагыз. Әни, мен нидә әле? Мәйданга урнаштым, посуда юарга. Карантин? Эш юк. Бу безнең шын татар савыт саба юу машинасы инде. Немецларның баш машиналары bir кырыйда торсын. Айсылу шулай коронавирусны куатырган бер җыр да язган әле. Дәште мине Рәбига, карантинда булырга, кулны ешрак юырга булмаса да пычрак. Мәйданны мин ачам да диванга
Торнамда, карантин вакытында мен диванный экспонат. Коронавирусна жеңебіз біз бірге коронавирусна жырлай бітірерге. Жәмәғат бұршылмағыз біте ол барса нормаль бола. Жеңебіз коронавирусны мейдан білен бірге. Ең қызықлы итеп карантинны менің фикримше Лилия Хайруллина өткәрә. Қызық видеоларда төшерә. Хайруллина, хватит жрать. Өйдә җыештыра. Космоска да менеп төшкән тиз генә. Ашау бетә дип запас туплап куйганын да төшерә. Юынырга да онытмый. Өлгерә. Кыскасы, менә бу карантин дип әйтәсе килә Лилияның Инстаграмын карагач. Вот и наступил коммунизм. Никто не работает и все едят. Дуслар, татар эстрадасында әлегә менә шундый хәлләр. Тиздән инде вазгыять уңай якка үзгәрер дип ышанып каласы килә. Әлегә үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Урамга чыгарга яисә инде кеше күп йөри торган урыннарда булырга тырышмагыз. Ишрак кулларыгызны юыгыз һәм инде әлбәттә вакытыгызны бушка үткәрмәгез. Онлайн концертлар, театрлар, кинолар карагыз, чит телләр өйрәнегез, спорт белән шөгыльләнегез. Мин исә сездән лайклар һәм комментарийлар көтеп калам. Киләсе чыгарылышта очрашканга кадәр сау булыгыз, исән-сау булыйк.